Кошандыр бір-бірсін юғалтқан кішілеріні көңіл ұшыраштыра. 4 ай элек көңіл радиосы дулқынларында «Ізлим сені» тапшыру ұшыға башлады. Бұл вақыт ішінде оның авторы Зухра Фатиховаға 50-ден артық кіші мөрәҗәгать етті. Табышқан кішілер язмышы ғибрәт алырлық. Яңалыклар җыят төркемендә әлеге дулкынландыргыч очрашуларның шаһиты булды. 35 жылдан соң оларның бірінші күрешүләре очрашуга Сәкинә Сәмитова Опас районыннан ук килгән. Яшьлек дусты Тәслимә Минегулова белән 75 елда Казанда ит комбинатына белгечләр әзерләүче көллияттә белем алганнар. Укып бетергәч, Сәкинә туган авылына Гөлсинә Чаллыга китә. Сүзләр куешсак инде без отпусканы алып, шушы Чаллыга килергә дә Тәслимәнең авылына кайтырга дип. Әни җаны кайтасы килә бит әле авылга. Кайтса, мәнинең 3 гектар чигендәре Şu çekender ketmenler derenge otpuska otup gitti. Şundan ahirinde bizim tesiyemle oralarda ezildi. Şundan keyve çıkıp bağlar tuğup bir atlı meşakkatler. Сәкинә ханымның күршесе Чаллыдан кайтып йөри торган Гөлсинә Шәрәфиева ике дусны күрештерү нияте белән күңел радиосына мөрәҗәгать итә. İşte bir тыйымлыгым бар, тыйымный. Внутренний шундайны, мен аны білдім, что табалар. Сразу ниттем, ойладым, бирдим, Аллаға шүкір табала дидим. Берничә көннән соң күңел радиосында тагын бер очрашу. Икесе дә Чаллыда яшәүләренә карамастан, күрешү 20 ел узгач кына насыйп булды. Хатип Ханов белән Ирек Сабиров 80нчы елларда 76нчы һөнәри училищесында укытканнар. Башта ул квартираны алышты, аннан соң телефон үзгәрде, аннан мен Казанга якларына киттем, шуннан дөнья үзгәрде, дөнья шикелле без дә үзгәрдек. Хатип әфәнде иптәшен эзләп радиога хәбәр бирә. Күп тә үтми дуслар күңел аша бер-берсен эзләп табалар. Бер-беребезгә ярдәм итсәк, тормышыбызда күңелле очрашулар, онытылмас матур мизгелләр күбрәк булыр иде. Ізлим сені тапшыруы эфирга чыга башлаганнан бирле 100дән артык кешене табыштырды. Ул бит халык белән эшли торган тапшыру, шуңа күрә халык мөрәҗәгать итмәсә дип башта куркыткан иде. Күз куркак, ул эшли дигәндә менә шулай итеп башлап җибәрдек. Һәм инде Аллага шөкер, тыңлаучыларыбыз бик актив булып чыктылар һәм эзләүчеләр дә бик күп. Әлбәттә, инде менә табылучылар да бар хәзер. Аллага шөкер, без инде шуңа бик шатбыз. Ізлим сені тапшыруы атнага 2 тапкыр шәршәмбе һәм шимбә көннәрендә эфирга чыга. Бер-берләрен эзләүчеләр исемлеге күңел радиосы сайтында да урнаштырылган.